Ак әбиләр, ак күңелләр алар, кем дә кыла ихлас дұғасын. Ак әбиләр саклап яшияле мең дәверлек халык кыйбласын. Шундый ук ак яулыклы якташыбыз, Зур Ширкли авылында гомер кичерүче хөрмәтле ханым Бәхрамия Өмәр кызы Аюпова бүген 90 яшьлек олы юбилейын каршылый. Шул уңайдан бар күршеләре бергә җыелып, аны ихлас килеш котлап китергә булганнар. Уйлап карасаң, мең дәверлек халык кыйбласын саклаучы дигән төшенчә безнең күршебезгә чыннан да туры килә. Манаралар киселгән, дин тыелган заманнарда да халкыбызның ак яулыклы әбиләре, апалары дөнья күреп, акыл туплаган ил агалары динебезне күз карасы кебек саклап калган, намазын, уразасын калдырмаган, ихлас догада булган. Нигә ялганларга? Бүген дә шулай әле ул. Дөрес, безнең Зур Ширкли авылында соңгы елларда яшьләрнең дингә тартылуы, мәчеткә килүе сөендерә. Әмма әдәп әхлагыбыз, гореф-гадәтләребез, дини йолаларыбыз ак яулыклы әби, апаларыбыз кулында. Уй ниятләребезне күтәреп алучы, динне куәтләүче дә Бәхрамия апабыз булды. Мин картайдым инде, күз дә күрми, зиһен дә юк дип зарланып тормый. 70-не, 80-не ваклаган ак әбиебез гарәп алифбасын, кагыйдәләрен шул кадәр тиз отып алып, тиз арада Коръән укырга өйрәнгән. Күңеле гаҗәп дәрәҗәдә изгелекле аның. Авылыбызда туган тумачасы, дуга кылар кешесе булмаган әрвахларга Коръән тутыра, Коръән укый, ил көнебезгә, авылыбызга хәер дугаларын кыла. 20 елдан артык үз өендә безне таравих намазлары укытты. Мәҗлесләр башкара ул. Аллаһ Тәгалә без күңеленә салган, һәр башлангычны күтәреп алып, булсын дип йөргән ак яулыклы апабыз бар өлкәдә ярдәм итәргә, теләктәшлек белдерергә тора безгә. Аллаһның рәхмәте яусын үзенә. Бүген ул 90 яшьлек матур туган көнен билгеләп итә. Бу бит төптән уйлап карасаң бик зур дәүләт, зур бәхет, Аллаһ Тәгаләнең олы бүләге. Шушы яшендә ак әбиебезнең зиһене ачык, фикер йөртүләре яшьләрне көнләштерерлек, күңелләргә шифа биреп, тәҗвид белән Коръән укый, ураза тота, таравихка йөри. Якыннары аның өчен өзелеп торалар. Улыгайган көнендә һәрберебезгә Аллаһ Тәгалә әнә шундый бәхет насыйп итсен иде. Пәйгамбәребезнең шундый хадисе бар. Аллаһның иң сөекле бәндәләре Аллаһыга бәндәләрен сөекле итәргә, бәндәгә Аллаһны сөекле итәргә, җирдә кешеләргә эчкерсезлек күрсәтергә тырышучылар. Раббыбызның сөекле кулы булып, бер-беребезгә карата ихласлыкны югалтмый яшәргә иде. Нәкъ менә авылыбызның ак әбисе, күршебез Бәхрамия апа кебек. Барыбыз да кадерлебез, сиңа озын, гыйбадәтле, саулыклы гомер телибез. Алда да безне сөендереп, шушы килеш сау сәламәт, матур гына яшәсәң иде. Менә тагын бер ел үтеп бара. Якынайтып гомер көзләрен. Тыныч көзләр килсен кадерлебез, котлы булсын туган көннәрең. Ташып торсын күңелләрең һәрчак, яшәү дәрте мәңге сүнмәсен. Якты өмет, зур хыяллар белән каршыла син бәйрәм итәсен. Үткәннәрең синең күпкә үрнәк, алдагысы киләчәк. Киләчәктә саулык, бәхет, гөл уңышлар, гөл шатлыклар бездән сиңа шул теләк. Хөрмәтле Бәхрамия Өмәровна, юбилейгыз мөбарәк булсын. Алда күршеләрегез сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Yılını yılga yallığı yallığı Kımır